Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Бу көндә без шундый хикмәтле хәлдә калдык. Аллаһ Тәгалә безне шундый хәлгә куйды. Мөселманнар да, мөселман булмаган бөтен кавемнәр дә дөньяда көн артыннан көн аңлый башлады һәм инде күпләп бөтенесе дә кабул иткәч, бу хәл үзгәрергә тиеш, яхшы якка бер мизгелдә үзгәрергә мөмкин. Көн артыннан без күрәбез, һәр кеше менә әкренләп аңлый бар, аңлый. Аллаһтан башка бу ситуациядә, бу хәлдә безгә беркем дә ярдәм итә алмый. Врачлар ярдәм итә икән, алар бик каты тырышалар, ләкин кайсы елап интервью бирә, кайсы шулай видеолар җибәрәләр, үзләренең көчсезлекләрен таныйлар. Чөнки алар күп вакытта ярдәм итәләр үзе дә тереләсе кешегә ярдәм итәләр терелергә, ә инде әҗәл иткән кешегә алар ярдәм итәләр үлергә генә. Күз алларында. Шуңа аларның да нервлары түзми, сабырлыклары җитми, аларның шундый интервьюларын укырга була. Бик кыен хәлдә үзләрен хис итәләр, булдырган чакытлар тырышалар, Аллаһ Тәгалә аларга үзләренең ярдәмен бирсен. Ләкин без моны кабул итә белергә кирәк. Ни өчен безгә бу бирелгән? Бу безгә бирелгән аңлар өчен бу хәлне кайчан без аңлыйбыз, кабул итәбез, бер мизгелдә тормышыбыз үзгәрергә мөмкин, бөтен дөньядагы тормыш үзгәрергә мөмкин. Җен сүрәсенең 22 аятында әйтелә, ул кыска гына аят, ләкин аның хикмәте бик озак уйларга була, уйларга, уйларга, һәрвакыт уйларга кабул иткәнче. Аллаһ Тәгалә анда кыскача гына әйтә, әйт, Аллаһтан мине беркем дә саклый алмас. Әгәр дә алай җәзасын бирәсе килсә. Һәм аңардан кала сыенырга яраклы зат та юк, урын да юк. Урын юк. Беркая да барып кача алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә безгә җәзасын бирәм дисә. Беркайда да, бер кешедә, бер илдә дә, дөньяда бер җирдә андый юк. Һәрбер җирдә без күрәбез, нинди генә кеше булмасын, аны бары таба Аллаһ Тәгаләнең җәзасы. Шуңа инде безгә бер генә юл кала, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген табыр, танырга, чын күңелдән, ихласлык белән танырга һәм аңа якынаю юлларын эзләргә. Һәм Аллаһ Тәгалә инструментлар биргән, андый практика биргән, ничек аңарга таба якынарга. Аллаһ Тәгалә кешеләрне барлыкка китергән һәм биргән кешеләргә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аркылы Коръән Кәрим китабы һәм инде ул Коръән Кәрим китабындагы аятларны аңлаткан, тормышта ничек кулланырга, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ул инде хәдисләр була. Һәм безнең динебездә бу аңлат, аңлатыла. Һәм шул тормышны үзгәртүнең бер рухи практиканың бер зур гына иң көчле инструментларының берсе ул инде ураза. Аллаһ Тәгалә кай без аны кай вакытта куркабыз, кем беренче тапкыр тота, ул һәрвакыт курка, кыен дип. Ни өчен Аллаһ Тәгалә биргән дип. Башта уйлыйсың, әгәр дә исламда ураза алмаса, исламга күбрәк кешеләр керерләр икән дип. Ләкин бу беренче карашка гына шулай. Кем уразаны тотып караса, ул аны аңлый, бу Аллаһ Тәгаләнең зур бүләге. Чөнки ураза, ураза, Аллаһ Тәгалә ураза турында әйтә. Аллаһ калган гамәлләре, гыйбадәтләре кешенең үзе, үзе өчен, ә ураза минем өчен. Һәм аның өчен әҗерне дә үзем бирермен дигән Аллаһ Тәгалә. Бу кудси хәдистә килә. Шуңа инде без тырышырга тиеш бу уразаны тотырга һәм тотырга гына түгел, аңларга да кирәк. Ураза ул э, ураза менә бар гамәлләр фарз кифая, например, кешеләрне, мисал өчен, мәхәлләдәге бер кеше үлеп киткән икән, аны кемдер мәхәлләндер мәхәлләнең халкы күпмедер күләмдә бергә җыелып аны күмсәләр, бөтен мәхәлләнең өстендә төшә. Ә күммәсәләр, бөтен мәхәллә гөнаһлы була. Ә уразаны алай тотып булмый, уразада күпмедер кеше генә мәхәлләдә ураза тота икән, бөтен кешенең өстеннән төшә дигән андый хөкем юк. Уразаны тотарга тиеш һәр кеше фарз гаен. Һәр кешегә Аллаһ Тәгалә йөкләгән тотарга уразаны. Һәм ул Коръәндә килә, Рамазан ае ирешкәч, ураза тотыгыз дип. Һәм, һәм Аллаһ Тәгалә җиңеллекләрен дә күрсәтә. Аллаһ Тәгалә һәрвакыт кыенлык э, ниндидер эш куша икән, ниндидер гыйбадәт кылырга куша икән, гамәл кылырга, ул аңарга кешеләргә җиңеллеген дә күрсәтә. Кыен булса, тотмаска мөмкин икәннәрен дә күрсәтә. Әгәр дә кеше чирли икән, әгәр дә кеше юлга чыккан икән, мәшәкатьле сәфәргә, ул инде ул бу уразаны тотырга мөмкин бүтән вакытта. Бүтән вакытта, кайчан аның сәламәтлеге ныгый, кайчан ул юлдан кайтып керә. Менә бу инструментның безгә кадерен белергә кирәк. Һәм бу инде безнең безнең өчен Аллаһ Тәгаләгә якынаюның бер юлы. Чөнки бүген тагын бер тапкыр кабатлыйм, без бик кыен хәлдә калдык. Әгәр дә бер генә кеше, ике генә кеше күпмедер мәхәлләдән кешеләрдән тотса, Аллаһ Тәгалә аны кабул итәме, юкмы? Һәм бу бездән сынауларны аламы әле, юкмы? Шуңа без инде аңлатырга, аңлатырга кирәк бүтән кешеләргә дә ураза тотуның мөһимлеге. Һәм монда мин мисал китерәсе килә, ни өчен ураза тотарга мин өндим бүтән кешеләрне дә, үзегезнең генә түгел, туганнарыгызны да. Әле Рамаданга кадәр 10 көн калды. Ул арада әле үгет-нәсихәтләр кылып, вәгазьләр сөйләп, җиңеллек белән аңлатып, кешеләрне ураза тотырга әле чакырырга була һәм аларның күңелләренә салырга була. Мисал итеп китерергә була, ничек итеп Аллаһ Тәгаләнең якынаюлар, ни өчен мин чакырам күбрәк кешене ураза тотырга. Менә мин бәләкәй чакта булган авылда шундый хәл, күп ел, күп айлар буе яңгыр яумады. Һәм бөтен игеннәр кырылып бетә язды. Элегрәк буладыр, көтәбез, көтә дә яңгыр ява, яңгыр яугач җайланып китә. Ә бу елны яумый да яумый, яумый да яумый. Һәм бу инде Советлар Союзы вакытында булган хәл. Коммунистлар җыелып, мин чөнки беләм, минем әтием дә катнашты бу эштә, кешеләрне җыю эшендә. Бабайларны җыябыз дип йөрделәр инде. Бабайларны һәм бөтен авылны җыеп, аның мәгънәсе инде бөтен кеше җыелу. Монда инде авылдан бер бабай гына дога укып кына яңгыр яумый. Монда кирәк, кирәк икән бөтен авылга чыгарга тиеш Аллаһ Тәгалә каршына бөтен авыл. Һәм бөтен авыл белән бергә җыелып Аллаһ Тәгаләдән сорарга намаз укый, истиска намаз дип атала, аны укырга һәм сорарга тиешләр бөтен кеше. Чөнки кемдер бармый икән, бу авылга кирәк түгел дигән сүз. Ә бөтен кеше бара икән, бөтен кеше бөтен Аллаһ Тәгалә күрә, бөтен кешегә бу кирәк. Боларга бу, бу әйбер бик кирәк икән аңлый икән. Һәм бу намаз укыганда тагын бер кызык ягы бар. Имам чапанын эчен тышка әйләндереп киергә тиеш. Бу инде мисал китергән безгә, мисал итеп күрсәткән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ул шундый доганы укыган булган, намазны укыган булган. Һәм шуны укыганда ул инде чапанын эчен тышка әйләндереп кигән. Ни өчен? Бу инде үзе кешеләр үзләренең Аллаһ Тәгалә каршындагы түбәнчелеген күрсәтәләр. Түбәнчелекне күрсәтер өчен эчен тышка әйләндереп киемне киеме белән дә күрсәтәләр кешеләр. Бу аңлата инде без Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать иткәндә, менә без синең каршыңда, синнән башка беркем дә безгә ярдәм итә алмый дигәнне аңлата. Һәм менә бүгенге көндә мин бүген генә карадым, интернетта Европада бар. Анда кеше инде ышануның чигенә чыккан, Аллаһ Тәгалә генә ярдәм итә. Менә хәзер алар Европада бар иң зур тауларның берсе. Шул бер тауларның берсенең бер ягына проектор белән яктыртып инде алар язып куялар шундый сүзләр, өмет сүзләре. Аллаһ Тәгалә бәлки күрер, бәлки ярдәм итәр дип. Чөнки инде бөтен кеше аңлады, Аллаһ Тәгаләдән кала монда беркем дә ярдәм итә алмый. Күпме генә акчаң булса, нинди генә зур гына урында эшләсәң дә, беркем дә ярдәм итә алмый. Алар да аңладылар, без дә аңлыйбыз һәм аңлагач, аңлап утыру гына әз, ниндидер гамәлләр дә кылырга кирәк. Ә гамәлләр нинди кылырга? Аллаһ Тәгалә кемнәрне ярата? Кемнәрне яратмый? Аллаһ Тәгалә иңдергән Коръән Кәрим китабы. Анда язылган нәрсә эшләргә кирәк, нәрсә эшләргә кирәк түгел. Һәм хәдисләрдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңлата, үз тормышында кулланып, бүтән кешеләр тормышына мисаллар китереп, ничек нәрсә эшләсәң дөрес, нәрсә эшләсәң дөрес түгел. Аллаһ Тәгалә кемнәрне ярата? Бу инде гади сорау, ләкин күп вакытта без аңа җиңел карыйбыз. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә кушкан икән нәрсәне эшләргә, китап иңдергән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә җибәргән динне аңлатыр өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә алга таба карый гына инде. Кешеләр моны кабул иткәнме? Кабул иткәннәр кемнәр алар? Алар инде әмән иман китергәннәр һәм алар муттакиннәр, тәкъва кешеләр. Алар ышанганнар, Аллаһ Тәгалә җибәргән бөтен хөкемнәргә, пәйгамбәребезгә иман китергәннәр, китабына иман китергәннәр, фәрештәләргә, кыямәт көненә, үлгәннән соң кубарыла буласына, кыямәт көненә һәм шундый хисап буласына иман китергәннәр. Һәм алар иман китерү генә әз, иман китергәч, ул аның нәтиҗәсе, аның ниндидер аңардан соң ниндидер нәтиҗә чыгарга тиеш. Кеше иман китергәннән соң аның тормышы үзгәрергә тиеш. Тормышы үзгәрә кайчан инде? Ул гамәлләрен дә кыла икенче төрле башлый. Ул кылган гамәлләр нинди була инде? Аллаһ Тәгаләдән куркуын күрсәтә торган гамәлләр. Шуларның берсе, шуларның Аллаһ сез беләсез инде, ул намаз уку, Аллаһ Тәгалә кушкан укырга, укырган, зәкят түләргә кушкан, түли, Аллаһ Тәгалә разый була. Намаз укыйсың, Аллаһ Тәгалә разый була синең белән. Хаҗга бара кушкан, хаҗга барасың, разый була. Һәм шул үзеңнең иманыңның ныклыгын һәм Аллаһтан куркуының, Аллаһ Тәгалә якынга якынаюга теләгеңне күрсәтүнең бер гамәле, уйлану гына түгел, бу иң кыен гамәлләрнең берсе, ул җитди гамәлләр, ул ураза. Һәм инде ул кылынган фарз рәвештә Рамадан аенда тотырга. Рамадан аеның дәрәҗәсен сез инде аңлыйсыз, күптән белә белергә тиеш. Бу айда Коръән Кәрим иңдерелгән кешелек кешелек дөньясына. Анда мин алдан әйткәнчә инде күрсәтелгән ничек дөрес яшәргә, ничек яшәсәң дөрес була, ничек яшәсәң Аллаһ Тәгалә синең белән разый булмый. Һәм без Аллаһ Тәгалә разый буласы килсә, без инде тотырга тиеш шул уразаны. Һәм шул уразаның хикмәте ничек? Тота башлар алдыннан без куркабыз. Тота башлагач, без аңлыйбыз, чөнки бу моның хикмәте бар. Аллаһ Тәгалә кушкан фарыз итеп, чөнки без фарызны эшләп карагач, без аның мәгънәсен аңлыйбыз. Бу ни өчен безгә бу гамәл фарыз кылынган? Һәм без кешеләргә дә аңлатырга тиеш уразаның дәрәҗәсен. Әгәр дә кеше ураза тотып караса, бер көн тотсын, өч көн тотсын, шундый кызыклы сүзләр бар, баш, ай башында өч тапкыр ярый, уртасында өч көн, азагында өч көн. Ул инде шәригатьтә туры килми, беркайда язмаган шулай тотыгыз дип инде. Ләкин тотам дисә кеше өч көн тотсын. Ул шул өч көн тоту тоткан арада күрә, бер көн тотты, Үлмәде, Аллаһның рәхмәте белән. Әле әйбәт кенә бара тормыш. Икенче көн тотты, тагын да җиңелрәк кенә бара. Үзенең күңеленә карый, әле күңелләре дә тулып китте, рәхәтләнебрәк китте. Өченче көн тота. Шуннан күп кеше, ул минем туганнарыбыз арасында булган хәл, Ике, бер көн тота, өч көн, ике көн, өч көн тота һәм аннан соң уйлый, нәрсәгә инде бүленеп торырга тагын? Бара бит, кыен түгел, кыен түгел, ну кыен күтәрерлек. Һәм тота тота китә, китә инде шул Рамазан аеның азагына кадәр. Шуңа кеше тота икән, бер көн тотып карыйм дисә, тотсын, кирәк түгел аңарга үгетләргә, син дөрес эшләмисең дип. Шуңа инде уразаны тотып караса, чөнки уразаны тотканда һәр кеше аңлый Аллаһ Тәгаләнең барлыгын. Аңлый гына түгел, сизә, бөтен күңеле белән, йөрәге белән сизә, кемдер бу уразаны тотырга аңарга ярдәм итә. Мин үзем беренче тапкыр тотканда да уйлыйдыр идем, ярты көн эшлим, ярты көн ятып торам, хәл бетер инде дип инде. Йөрисең, йөрисең, эшлисең, эшлисең, килеп җитә анда ифтар. Икенче көн шулай ук үтә. Аннан соң карыйсың, ай үткәч күрәсең, бу ай бәрәкәтле үтте, бу айда күп кенә әле чишелмәгән проблема чишелде, эшләр дә күбрәк эшләнде, сәламәтлек тә кимемәде, күңел дә тынычланды. Шуңа бу уразаны тотып караса кеше, ул Аллаһтан барлыгын башы белән генә түгел, ә күңеле белән сизә. Ул менә иманның тәмен сизә. Шуңа уразаны тотып карый икән, кеше тотып карасын. Кешегә уразаны кирәк түгел, кыен итеп аңлатырга. Бездә шулай кайчагында бар, зур-зур китапларны укый-укый да кеше моны инде шәп булмый дип, аннары соң инде тагын да әйбәтләп укып карарга кирәк дип. Чөнки әгәр дә кеше сорап йөрсә, бу ярыймы, бу ярамыймы, бу ярыймы, ярамый, ярамый дигән кеше табыла. Һәм кеше, ой, моны ярамый икән, мин бит алай аңардан башка тора алмыйм, мин болай итәм, мин... Ул бит инде кеше үз ягына шулай уйлый. Тоту ягына түгел, тотмау ягына сәбәп эзли килеп чыга. Һәм әгәр дә шулай эзләп йөрсә, кеше әлбәттә табачак. Уразда бу ярамый, чөнки бер таксистның мин сөйләгәне истә калды. Ул әйтә, мин ураза тотмыйм. Ник дигәч, ул бит бик кыен ди. Ә нәрсәсе кыен соң? Анда бит төкерекне йотырга ярамый. Кемдер аңа шулай аңлаткан, төкерегеңне йотсаң, ураза бозыла дип инде. Аны без киләсе дәрестә карабыз, кайчан бозыла, кайчан бозылмый. Ләкин кешенең төкере кая бара инде, ул бит юл буе төкереп йөри алмый. Әдәпсезлеккә килеп чыга. Шуңа инде ул кадәр катлаулы аңлата ки, уразда гади итеп аңлатырга кирәк, ураза нәрсә генә анда. Ашаудан тыеласың, иртәнге таң вакытыннан башлап кичке кояш баеган кадәр һәм якынлык кылудан тыеласың. Анысы менә бу уразаның фарзлары инде. Шуны икесе ким дигәндә эшләсә, тыелса, Аллаһ Тәгалә кабул итәр дип ул инде ышанырга мөмкин. Тора бара инде, аннан соң аңлатырга була, монда кирәк түгел, монда кирәк, монда кирәк түгел. Ул ул вакыт аны әкренләп әкренләп кеше үзе дә аңлый башлый инде. Аның тагын инде һәм ике шатлыгы бар уразаның. Ике шатлыгын һәрвакыт онытмаска кирәк. Ике шатлыгы. Бу дөньяда, ул хәдистә килә, бу дөньяда аның шатлыгы ифтар. Чөнки ифтар менә Дүшәмбе, пәнҗешәмбе көнендә бар сөннәт уразалары. Аларны тотып карарга әле вакытыгыз бар, вакыт бар, тотып карарга була Аллаһның рәхмәте белән. Ифтарны, ифтар, ифтар вакытында безнең шундый күңелебез тула, шундый без рәхәт, бер яктан уйлыйбыз, былтырып чыктык без бу эшне дип инде. Икенче яктан, Аллаһ Тәгалә ризалыгын эшләдек бу эшне, без шатланабыз. Бу дөньяда шатланып, шатланабыз. Һәм һәр йотым су безгә шундый рәхәтлек бирә, һәр бәләкәй генә кисәк ашамлык шулкадәр безгә рәхәтлек бирә. Дөньяның рәхәтен беләбез һәм без бала-чага шулай шатланган кебек шатланабыз бу тормышыбызга. Бу дөньяда бер шатлык. Икенче шатлык булачак, әлбәттә, инде кыямәт көнендә. Чөнки ураза тоткан кешеләр Аллаһ Тәгалә якын була. Аллаһ Тәгалә әйткән бит, тагын бер тапкыр кабатлыйм, кем ураза тота, аңарга мин үзем бирермен әҗерне дип. Үзем хисап кылырмын, әҗерне үзем бирермен. Хисапсыз килеп чыга. Күп дигән сүзне. Калган гамәлләргә, изге гамәлләргә, гыйбадәтләргә 10-нан 700-гә кадәр, ә уразага Аллаһ Тәгалә үзе хисап бирә. Хисап үзе әҗерен бирәчәк. Үзенә әҗерен бирәчәк. Шуңа инде кыямәт көндә анда тагын икенче хәдистә килә, Рамазан тоткан кешеләр өчен җәннәттә аерым капка була. Бу дәрәҗәне күрсәтә. Ул капкадан ураза тотучылар гына керәчәк фәкать. Бу күрсәтә дәрәҗәсен һәм безгә кирәк кешеләргә кызыксындырырга, кызыксындырырга, аңлатырга уразаның дәрәҗәсен. Ураза ул яңа тормышның ишеге. Ишеге. Шуңа ураза тоткан кеше динне аңлый, диннең тәмен, иманның тәмен татый башлый. Монда инде тырышырга кирәк, кыенлыкларны җиңелрәк итеп күрсәтергә кешегә. Аңлатырга, үзеңнең мисалын күрсәтергә, мин дә шундый кеше бит, ураза тотам дип. Шуңа инде ураза тотучылар күбрәк булса, безнең динебез дә алга китәр һәм бүгенге көндә менә ураза күбрәк тотса, аның бер хикмәте дә бардыр. Бу кыен хәлләр Рамазан аена туры килә. Озакламый килеп җитә Рамазан ае. Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен һәм Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен шул уразаны тотып чыгарга, башарга тотып чыгарга һәм күбрәк кешеләр белән бергә тотсак, Аллаһ Тәгалә безгә бүгенге көндә афәтләрне бәлки җиңеләйтер, бәлки бу афәтләрдән безне бер мизгелдә коткарыр дип уйларга кирәк. Шуңа инде Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелек бирсен Рамазан аена барып ирешергә, мөмкинчелек бирсен Рамазан аена ураза тотырга, Аллаһ Тәгаләгә якынаерга һәм ул вәгъдә иткән әҗерләрне безгә алырга насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.